BBK Queen komandası. Татар Лигасы yarım final Şallı komandası başlayız. Ultimate, I go for it. Hey! Көз алдыңызға кетіріңіз, әбейлер стриптиз клуб янында отыралар. Yatsız. Пышыра! ПТУда экзамен алдында мына шундай хәлдә булырга мөмкин. Илнур Рамилевич, бәлки билетларны экзамен билет, бәлки билетларны башкача бирербезме? Aha, benim kızım. Ул бездә. Мәз зачетканы. Шүрәле 21 гасырда яшәгән булса, аңа бик нык кыен булыр иде. Белгәнегезчә, безнең шәһәрдә яңа колесо обозрения ачтылар. Карап китик, ничек аның директоры эштән өйгә кайта. Рахмат. Күз алдыгызга китерегез, авыл кибетен бастылар. Так, сілкінмейші орынығызда ятығыз аладығыз mı? Киттек. Нәрсе алдың mı? Алдым. Görüş defteri. Aha, sızып at mені. Өзіңді de sızып at. Әйе. Киләчәктә менә шундый хәлдә булырга мөмкин. Oğlum, менә bu робот. Мен аңа сұраулар бирәм. Ә син дұрыс жауап бирсәң, ул сиңа молодец диячәк. Алдасаң, башыңа суңа. Аңладың mı? Әйе, Oğlum, син мәктәпкә йөрисеңме? әйе, Молодец. Так, дөрес. Oğlum, син тартасыңмы? юк. Әле син ишәсеңдер, дәйме? Менә мин синең вакытыңда бер дә эчмәй идем. Ну, әз генә булган иде инде шунда. Яра. Так, Илнур, син нигә узбаш сугасың? Так, мин аңламадым. Кил монда. Кил дидем. Белгәнегезчә 2016 ел кино елы. Шуңа күрә без танылган киноларга трейлерлар ясадык. Карап китик. Әйдә киттек мунчага. Син җүләрмен сәгать 12 бит инде, мин мунчага бармыйм. Паранормальные явления. Нәрсә, Фәридә баның сымаганын эчәбезме? Җүләрмен яны эчәргә ярамый. Белмим мин кичә эчтем, бер нәрсә булмады. Выжившие. Тагын күрше Максимның башы киткән. Безумный Макс. Улым, тор, иртәгә укуга. Тор, улым. Тор. Кадерле дуслар, чынлап әйткәндә, Чаллыда бик креатив кешеләр яши. Бездә бар завод КамАЗ, футбольный клуб КамАЗ, китапханә КамАЗ, гостиница КамАЗ, һәм дә инде бүген сез барыгыз да ДК КамАЗ залында утырасыз. BBK Queen командасы. Ә документлар буенча барыбер КамАЗ. Рәхмәт.
подъехал принц на белом коне. The days that you lost, you said everything would turn out fine. Присаживайтесь. The worry is Зеленоглазое такси. Мы исполняем желание. Звони 79 99 99.